Лайышта Татарстан Халыклары Ассамблеясы Советының күчмә утырышы узды. Этно-мәдәни күптөрлелек, миграцион процесслар, дәүләт милли сәясәтен гамәлгә ашыру сөйләшүнең төп темалары шулар иде. Лайыш халкы якташлары күренекле дип, Россиянең беренче юстиция министры Гавриил Державин белән хаклы рәвештә горурлана. Кунакларны беренче чиратта туган як тарихы һәм Державин музейлары белән таныштырдылар. Һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Күп милләтле районның мәдәни үрнәкләрен карадылар. Әле яңарак кына таҗиклар һәм үзбәкләр үз милли мәдәни автономияләрен оештырган. Фәрит Мөхәммәтшин төрле милләт вәкилләренең Ак калфак оешмасының эшчәнлеген, рус мәдәниятенең каравон, шулай ук Сабантуй һәм Нәүрүз бәйрәмнәрен күркәм узуын билгеләп үтте. Халык белән очрашырга кирәк. Менә үзебезнең хөкүмәт әгъзалары, депутатлар төрле уровеньда да алар халык белән очрашып, менә шушы ситуацияны аңлатканнан соң, халык менә бүген Лайыш районында халык белән очраштык. Халык аңлый. Авыр замана, ләкин әтиләр, бабайлар андый авыр заманаларны башлардан үткәргәннәр.